Эфирда яңалыклар вакыты студияда Лейсан Галиева исәнмесез. Бүгінгі шығарылышының төп темалары. Қолабызда республика күләм патриотик марафон узды. Елхауай ауылы үзгәрішләр кешірем. Балаларға бақшадан ук истел теннисына мәхәббәт тәрбиялиләр. Интекмегенә акча эшләү мөмкинлеге белән һәммә бездә кулланырга әзердер мөгаен. Шундый белдерүгә тап булган 57 яшьлек ханым да кызыкмый калмаган. Агымдагы елның сентябрь ахырында мессенджерларның берсендә Әлмәттә яшәүче зыян күрүче фонд базарында акча эшләргә теләп чит кешеләр күрсәтмәсе буенча телефонга берничә мобиль кушымта урнаштыра һәм $100 күләмендә беренче кертем кертә. Көн саен инвестиция буенча процентлар суммасын тикшерә. Системаның эшләвен аңнагач, хатын-кыз үз хисабына күбрәк һәм күбрәк акча кертә башлый. Һәр тапкыр акчаны төрле счетларга күчерә, ләкин бу аны уйланырга мәҗбүр итми. Бу вакыт дәвамында аның белән финанс аналитигы аралаша һәм консультацияләр үткәрә. Ул акчаны чыгармый гына табышын арттырырга карар итә. 13 көн эчендә зыян күрүче 6 банктан кредит алырга өлгерә, берничә кредит картасын рәсмиләштерә һәм акчага әйләндерә. Гаиләсенең җыйган 2,4 миллион сум акчасын да ала. Нәтиҗәдә аны төп башына утырту билгеле була. Матди зыян суммасы 8,9 миллион сум тәшкил итә. 13 көн эчендә зыян күрүче 6 банктан кредит алырга өлгерә, берничә кредит картасын рәсмиләштерә һәм акчага әйләндерә. Гаиләсенең җыйган 2,4 миллион сум акчасын да ала. Матди зыян суммасы 8,9 миллион сум тәшкил итә. Әлеге факт буенча Россия Федерациясының Җинаятьләр кодексының 159 маддәсенең 4 өлеше буенча җинаять эше кузгатылды. Әлмәттә барысы да безнекеләр дигән исем астында республика күләм марафон узды. Яшьләр сарае каршында мастер-класслар, мобиль пункт эшләде. Балалар һәм яшүсмерләр дә бу чарадан читтә калмады. Тулырак киләсе материалда. Сишәмбе иртәсе яшьләр сарае каршында патриотик җырлар белән башланып китте. Бүген монда халык җыелган. Алар арасында яшүсмерләр, яшьләр күбрәк. Алар бүген күп төрле остахана катнашучылары. Ир-егетләргә мылтык җыеп сүтү кызык булса, кыз балалар тир шатёрына әвәрә килә. Беренче медицина ярдәме күрсәтү, ГТУ нормаларын үтү кебек нокталар да халыкны кызыксындырды. Так же, как это фестиваль, да, какой же фестиваль без праздника, поэтому здесь мы организовали для подростков такие активности, как сборка, разборка автомата, сдача норм ГТО, оказание первой медицинской помощи, тир поставили, то есть, чтобы ребята тоже больше вовлекались в нашу патриотическую составляющую нашей страны. Шәһәребезнең иң яшь патриотлары да бүген рәсем ясап марафонда катнашты. Тырышып хәрби темага рәсем ясаучы бу балалар киләсе елга мәктәпкә бара. Алар төрлечә рәсем ясап бер үк фикерне җиткергән кебек. Рәсемнәрендә солдат, әлем, агач, болытлар, аяз күк йөзе. Я нарисовал рисунок, чтобы потом отправить военным, чтобы им не было грустно, чтобы они не скучали по нам. Важная роль, да, особенно сейчас отводится относительно подрастающего поколения в патриотическом воспитании. Поднятие духа, нравственности нашего молодого поколения в наше непростое время. Это очень важно. Барлык уй хисләрен балалар бер хатка җыя. Бүген 25-нче мәктәптә укучылар хәрбиләргә хат язды. 4-нче сыйныфтан алып 10-нчы сыйныфка кадәр теләгән һәрбер укучы бүген бер класска җыелды. Балаларның хатлары махсус хәрби операция зонасына китереләчәк һәм ватанны саклаучыларга тапшырылачак. Кайбер укучылар беренче тапкыр хәрбиләргә хат яза, кайберләре инде берничә тапкыр язганы булган. Шулар арасыннан Азалия Зайтунова: "Бу хатта барлык җылы хисләремне, тойгы кичерешләремне тупладым", - ди ул. Чтобы написать это письмо, мы вкладываем все свое тепло, все свои силы. И эти моменты, чтобы они, прочтя эти письма, вспомнили о нас, о своих родных, близких, улыбнулись, посмеялись, может быть, и даже поплакали. Поняли свой отважный дух и боролись дальше. Хатларны беренчеләрдән булып Эльмира Хайруллина укый, хаталарын төзәткәли. Күз яшьсез укый торган түгел, яшүсмерләр генә булсалар да барлык хәлне белеп торалар, ди ул. Алла бирсә, бу хатларны без солдатларга җибәрергә җыенабыз. Алсу Ахмаджанова, Рафаэль Сафин, Яңалыклар вакыты, Луч телекомпаниясе. Ил текерсә күл булыр ди халык. Бергәләп эшли белү, бер-береңә теләктәшлек белдерү, кешелек дөньясын матур итсә, авылларны мисал өчен тизик итә. Елхауай авылындагы бердәмлек нәтиҗәсендә булдырылган үзгәрешләрне безнең иҗат төркеме дә күреп кайтты.
Елховый авылы Әлмәт районында иң ире торак пунктларының берсе. Биредә 357 йорт бар, аларда 750 кеше яши. Авылда гомум белем бирү мәктәбе, балалар бакчасы, фельдшерлык, акушерлык пункты, мәдәният йорты, берничә мәчет эшли. Кышларын балалар да, өлкәннәр дә хоккей уйныйлар, җәйләрен күңелле итеп уздырыр өчен балалар мәйданчыклары бар. Нефтяниклар ярдәме белән, үзебезнең авылдаш егетләребез ярдәме белән, шундый авылыбызда матур гына эшләргә насыйп булды. Мини-парклар, балалар мәйданчыклары эшли алдык. Авыл администрациябез, Әлмәт район администрациясе ярдәмендә шундый мини-парклар искеләрен булса да без аларны ремонтлап, матур иттереп күрергә тырыштык. Шундый зур эшләр. Авылдагы Кизләү чишмәсе Елховыйлыларның горурлыгы. Күкертле сулы чишмәдән авыл халкы гомер-гомергә су алган. Биредә керләрен юган. Шуңа күрә аны тәртипкә китерүне дә авыл халкы куәтләп, бергәләп башкарып чыккан. Самообложение белән дә күп эшләр эшләнде. Юллар төзекләндерелде. Суларны карадык инде күп кенә эшләрен. Әле эшлисез эшләребез күп. Һәрбер эшләребез безнең нефтяниклар ярдәме белән эшләнә инде. Нурлатнефть, Ямашнефть, Татнефть та безгә булышып тора инде. Һәр вакыт бердәм булып эшләп торабыз, шулай Аллага шөкер. 2013 елга кадәр Елховый авылының үз мәдәният йорты булмаган. Мәдәни үзәкне терәлеп торган Түбән Абдул авылы үтәгән. Республика программасы нигезендә мәдәният йорты булдырылгач та биредә тагын да илһамланып эшли башлаганнар. Сүз уңаеннан авылда ветераннар советы да бер йодрык булып эшли. Биредә инвалидлар белән бергә 250 кеше исәпләнә. Алар өчен кызыклы чаралар, мавыктыргыч очрашулар уздырылып тора. Килеп туган мәсьәләләрне дә бергәләп хәл итәләр. Атнасына 2 тапкыр менә нигә мәдәният йортына киләбез. Олылар көне буенча шундай очрашу була бит инде. Шунда сөйләшәбез инде, аларның балалары да киләләр менә безнең белән бергә кайвакытта бәйрәмнәргә. Бар безнең яшьләр дә киләләр андый очрашуларга. Рәдифә Нугманова, Вадим Тарасов, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәтле грек-рим көрәше белән шөгыльләнүче егетләр Татарстан Республикасы кубогына 18 яшькәчә спортчылар арасында узган команда ярышларында осталык күрсәтеп, мактаулы 2нче урынны яулый. Олимпия резервы спорт мәктәбенә горурланырлык нәтиҗәләрне өлкәнрәк көрәшчеләрдә алып кайта. Шулай ук Бөгелмә шәһәрендә узган, ләкин инде Татарстан Республикасы чемпионатында да әлмәтлеләр уңышлы чыгыш ясый. Төрле авырлык категорияләрендә 3 алтын һәм 1 көмеш медальләре белән куандыралар. Зәй шәһәрендә исә Билбау көрәше буенча бөтен Россия ярышлары үтте. Ул элекке шәһәр башлыгы Ринат Фәрдиев истәлегенә оештырылды. Чарада илебезнең 25 регионыннан 250дән артык көрәшче катнаша. Сүз уңаеннан ярышлар 2019 елдан Россия көрәш федерациясе эгидасы астында бөтен Россия ярышлары статусында уза. Җиңүчеләр көрәш буенча Россия спорт мастеры исемен алу мөмкинлеге белән бәхетле. Яшь егетләр 10, ир егетләр 8 авырлык категориясендә ярыша. Әлмәтлеләр әзерлекләрен күрсәтеп, үз бүләкләрен ала. Яшь спортчылар 2-3, берәр көмеш һәм алтын медаль яулый. Ир егетләр арасында исә төрле авырлык категорияләрендә Дмитрий Ганеев һәм Рәсим Хаҗиев 3нче урынны яулый, ә Кәрим Розметов 2нче була. Рафаэль Калимуллин белән Айрат Сәмигуллин җиңүчеләр була. Бүген Әлмәтнең өстәл теннисы буенча спорт мәктәбендә нәни әлмәтлеләрне яңа уенга өйрәттеләр. Очрашу «Что тренируем, то и развиваем» проект кысаларында чара узды. Линия Хасан шуны дәвам итә. Колабызның өстәл теннисы мәктәбе 1986 елдан эшли. 400-гә якын ел эшләү дәверендә биредә спорт мастерлары кандидатлары, спорт мастерлары халыкара класслы спорт мастерларын әзерлиләр. Бүгеннән башлап биредә спортчыларның әзерлек төркеме тагын да яшәрде. Ленар Гыймадиев Уткан Татнефть компаниясе гранты ярдәмендә өстәл теннисына кичкенә әлмәтлеләрне өйрәтә башламакчылар. Я как физлицо принял участие в конкурсе социальных инициатив «Энергия добра» 2023 года и стал обладателем благодаря поддержке ПАО «Татнефть», благотворительного фонда «Татнефти». Мы закупили необходимое оборудование, инвентарь для занятий с детьми целевой аудитории проекта. Өстәл теннисы буенча остаз инвентарь алу проектта катнашу өчен максатчан аудитория төркемнәрен җыю һәм туплау эшен башкарып, Ленар Суббух улы физкультура сауыктыру юнәлеше дәресләре, өстәл теннисы буенча төп белемнәрне бирү һәм уенның нечкәлекләренә өйрәтү буенча даими дәресләр үткәрүгә күчә. Проект мәктәп укучылары һәм мәктәпкәчә балалар өчен булдырылган. Сегодня у нас прошло небольшой подыток, то есть дети совместно с партнерами проекта с детским садом «Светлячок» мы провели мероприятие «Осенний спортбал».
Sport məktəbində tərbiyələnüşçülərinin күрсәтмə чыгышыннан соң бүген өстәл теннисы элементлары булган күңелле эстафета да узды. Тамашачылар арасында бакчага йөрүче ул кызларның әти-әниләре, әби-бабайлары да бар. Без спорта никак нельзя. Даже утром встаешь, да, обязательно, хоть любому, хоть старику, хоть ребенку, хоть кому, все, везде там спорт нужен. Зрительная память развивается, и ему нравится. Он у меня уже давно ракетки просил, мы ему заказали, и вот, и тем более сюда ходим. Ему нравится, и дома занимается, и со мной, и меня тренирует, тоже меня учат. Надеюсь, будет на соревнования ездить, это уж само собой. Будет, надеюсь, стараться, и все будет хорошо у него. Во-первых, у меня сын, мальчик. Мне охота была, чтобы он был более активным, был более спортивным. Ну и теннис дисциплинирует. Он у меня в детский сад ходит, и вот они в детском саду почищают, сюда вот приходят и занимаются с тренером, получается. Мне это нравится, то, что не воспитатель занимается, да, а тренер. Мне это очень нравится. Проектны гамәлгә ашыру хәрәкәт активлыгын арттыруга, балаларның сәламәтлеген ныгытуга, аларны сәламәт яшәү рәвешенә җәлеп итүгә, әхлакый һәм максатчан шәхесләрне тәрбияләүгә ярдәм итәчәк. Проектны гамәлгә ашыру чорында 44 дәрес, 4 ярыш, 2 мастер-класс узар дип планлаштырыла. Йомгаклау этабында йомгаклау ярышлары узачак. Лина Хәсән, Рафаэль Сафин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт компаниясе. Бүгінге шулар иде. Мин Лейсан Галиева һәм монтаж операторы Булат Усманов сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.